Егетләр, бу бик бәхәсле сорау. Китап яхшыракмы, фильммы? Әйтүе авыр. Кайбер фильмнар шул кадәр шәп, режиссер эше, актерларның осталыгы. Мин башта китап укыйм, аннары шуның буенча төшерелгән фильмны карарга тырышам. Фильмны карасам, аннары китабын укыйм. Алар икесе ике нәрсә бит. Фильм карау кызыграк. Егетләр, әйтергә онытканмын, киләсе атнада фестиваль башлана бит. Нинди фестиваль? Мөселман киносы фестивале. Ишеткәнсездер? Шуннан да. Бүген иртән радиодан әйттеләр. Шәп, барырга кирәк. Былтыр мен 2 фильмга гына бара алдым. Бик канәгать калдым. Беренче тапкыр ишетәм. Казан халыкара мөселман киносы фестивале. Ничек беренче тапкыр ишетәсең инде? Бибинур фильмын хәтерлисеңме? Бибинур. Бибинур исемле әби турындагы фильммы? Хәтерлим, әлбәттә. Яхшы фильм. Миңа да ошады ул. Тирән эчтәлекле, уйландыра торган фильм. Ул гран-при яуладымы әле? Әйе. Фильм фестивальдә гран-при алды. Ә Бибинурны уйнаган Фирдәүс Әхтәмова хатын-кыз ролен иң яхшы башкаручы номинациясендә җиңеп чыкты. Кызганыч, ул арабыздан китте. Бибинур минем әбиемә охшаган. Шундый сабыр, ярдәмчел. Фильмның ахыры гына моңсу. Фестиваль кунаклары чит илләрдән килгән кино йолдызлары. Чынмы бу? Кызык. Барабызмы, егетләр? Әйдәгез, иртәгә эштән соң. Сез ризамы? Мин риза. Мин дә риза.